чираттагы кытлау сәламен без Орехово-Зуево шәһәреннән Усть-Кулатка авылына юллыйбыз. Якын гаилә дусларын Сафарова Наиля Шакировнаны мотор юбилее белән, 60 яшь тулу көне белән ихластан Узбековлар гаиләсе Хасанҗан Бәхрамович һәм Расимә Шикуровна кытлыйлар. Безнең якын дустыбыз, туганнар сыман кадерле булган кешебез, күп балалы, гади, тырыш эшчеләр гаиләсендә туып үсте. Авылда мәктәпне тәмамлагач, Ульяновск шәһәрендә төзүче һөнәрен эзләштерде. Аннары яңадан туган авылына кайтып, Усть-Кулатка тимер-бетон эшләнмәләр заводында күп еллар хезмәт куйды. 21 яшендә Усть-Кулатка егетенә Сафаров Али Якубулына кияүгә чыкты. Беренче уллары Марат, икенчесе Айратлары туды. Барысы да матур гына барганда, язмыш аны пар канатын югалту белән сынады. Наилә 31 яшендә бәхетсезлек очрагы аркасында ирен мәңгелеккә узатты. Наилә бер үзе шул 2 баланы үстерде. Уллары тәртипле балалар булып, кичкенәдән үк әниләренә булышып үстеләр. Йорты тулы тирлек, кош-корт, шуларны асрап, карап, улларын эшкә өйрәтеп үстерде. Наилә безнең гаиләнең иң якын дусты була. Без авылга кайткач, ул һәр чак ачык чырай, йөз белән каршы ала. Без анарга меңләгән рәхмәтләребезне белдерәбез. Ул бүгенгесе көнгә кадәр кешеләргә изгелек кылып яши. Карт кешеләрне карап, аларга ярдәм итә. Моның әҗер-саваплары да язылсын иде аңа. Раббым алда да, араларда булган чакрымнарга карамыйча, дуслык хисләребезне саклап калып, матур яшәргә насыйп кылсын. Саулыгын какшамасын, бүтән бәла-хаза, кайгы-хәсрәтләр күрергә язмасын. Балаларыңның бәхетенә куанып яшә. Көлеп яшигәле бу тормышта. Яшәүләр бик рәхәт, күңелле. Авыр кайгыларны бирмә Ходам, сагыш капламасын күңелне. Гомер кыска, ике килми бит ул. Сөенеп яшик бары булганга. Сабыр булырга өйрәниек дуслар, ачы күз яшьләре тулганда. Байлык бит ул бер көнлек дигәннәр. Сәламәтлек булсын көн сайын. Аралашып, көндә бер сөйләшсәк шуннан ары ни кирәк тагын. Балаларга бәхет кенә телик, алда әле алар гомере. Куанып яшик аларга карап, балаларда яшьлек төсмере. Гомер бит ул бик тиз үтеп китә, сизелми дә көннең узганы. Улыгайгач кына сиздерә шул, аяк-кулның гына тузганын. Ләкин дуслар, йөрәк һаман да яшь, 18дә кебек, әле дә. Сөеп, сөелепләр яшигәле, яшик тагында. Без бәхетле, янәшә бездә тугры дуслар булганга, дусларыбызның һәр берсе дә якын безгә тугандай, яхшысы да, яманы да була икән тормышта. Авыр чакта ни булса да киләбез башта дуска. Безнең дуслык шундый менә, көнләшерлек дошман да, аермас җилләр, бураннар без дус йөрәк кушканга. Сәламәтлек һәм тынычлык кирәк, мал табылыр, булыр акчасы. Тазалык һәм тынычлыгың бетсә, кирәк түгел шунда барчасы. Сине тазалыктан аермасын Ходай, тыныч булсын һәр чак күңелләр, шул вакытта гына үз көенә, җырлый-җырлый агар гомерләр. Хөрмәтле Наиля Шакировна, ерак Орехово-Зуево шәһәреннән кытлау сәламе белән бергә матур музыкаль бүләк тә юллаганнар. Без аны рәхәтләнеп сезгә тапшырабыз. Бергәләп тыңлыйк. Юбилеегыз кытлы булсын. Кайдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта,
шын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Шын дуслар үшін қадірменді алқышлар. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Дуслардан була бүләк.